بذكر الله ترتاح القلوب. الحمد لله، الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. Ey Muhammed ди, синнән элек без бик күп пәйгамбәрләр җибәрдек. Ягъни дөньяда Аллаһ субхану ва тааля пәйгамбәр җибәрмәгән кавым юк. Бөтен кавымнарга Аллаһ субхану ва тааля пәйгамбәрләрен җибәрде. Ләкин аларның саннарын без әлбәттә бу аятка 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 таянып әйтәбез, белә алмыйбыз. Ул пәйгамбәрләрнең бәгъзе турында сиңа сөйләдек, вә бәгъзеләре турында сиңа сөйләмәдек. Бөтен пәйгамбәрләрнең мугъҗизаларны, аларның мугъҗизалары Аллаһ субхана ва тааля рөхсәте белән күрсәтелде. 40 сүрә, 78 аят. Әлбәттә, Аллаһ субхана ва тааля безгә илчеләрне җибәрү безгә бик зур Аллаһының мәрхәмәтлеге. Әгәр дә пәйгамбәрләр булмаса, ничек яшәргә белмәс идек. Ну, ягъни Коръән иңде. Ә ничек аның белән яшәргә? Коръәндә язылган намаз укыгыз. Ләкин ничек укырга, әлбәттә, без пәйгамбәрләр аркылы беләбез. Һәм башка гыйбадәтләр дә, хаҗ булсынмы, башка гыйбадәтләр булсынмы, ничек аларны үтәргә пәйгамбәребез анысыз, я пәйгамбәрләрсез әйтеп булмас иде, белмәс идек. Адашыр идек. Шуңа күрә бу бик зур нигъмәт, кардәшләрем. Әле болай гына теге алар килеп, аларны чәчәкләр белән каршы алмадылар. Бүгенге көндә мәртәбәләп җиңелрәк дин турында аңлату. Мәртәбәләп. Аларны кыерсытып, рәнҗетеп, менә шул аша, шулар аша узып, алар безгә хакны Аллаһ рәхмәте белән җиткезделәр. Һәм әлбәттә беләбез, һәрбер кешенең максаты ва ма халактул җинна вал инса лиябудун. Адәмнәрне ва җиннәрне Аллаһ субхану ва тааля яралтмады, илла мәгәр Аллаһка гыйбадәт кылыр өчен. Ләкин моннан тыш һәрбер пәйгамбәрнең Аллаһ җибәргән илчеләрнең максатлары бар иде. Һәм шуларның максатлары беренче кардәшләрем Аллаһ берлеге турында безгә мәгълүматны җиткезү. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва лакад ба'атна фи кулли умматин расулан ан i'будуллаһа ваҗтанибут тагут." Һәрбер кавымга без илче җибәрдек. Бер Аллаһка гыйбадәт кылып, тагуттан ерак булсыннар өчен. 16 сүрә, 36 аят. Икенче кардәшләрем кыямәт көнгә ышану. Менә бу ике нәрсә Аллаһка һәм кыямәт көнгә ышану Коръәндә дә һәм хәдисләрдә ешрак бергәләп килә. Ни өчен, кардәшләрем? Ни өчен? Кайбер очракларда кеше әйтә килә дә әйтә, менә көчем юк нәрсәдер эшләргә. Бер нәрсә эшлисем килми. Аллаһка иман. Аллаһ турында мәгълүмат турында фикерли башласан, нинди Аллаһ Тәгалә безгә нигъмәт бирүен турында уйлап җирсән, бу беренче катализатор була. Икенче кардәшләрем кыямәт көн турында. Бер нәрсә эшлисең килмиме? Үзенчә берәр эштә энергия берни юкмы? Кыямәт көн турында бераз укып ал. Үзен бу дөньяда 60-70 ел яшәү икәнлеге турында фикерлә. Шунда ук катализатор барлыкка килә, нәрсәдер эшлисе килә. Шуңа күрә иманлы кеше арасында ике төрле кеше бар. Кайберәүләре Аллаһка ышанып, яратып һәм куркып бер нәрсә эшләмиләр. Ә кайберәүләре Аллаһка ышанып, аны яратып тырышалар. Әлбәттә, хаталары бар, ләкин алар тырышалар. Һәм болар өстенрәк тегеләрдән. Өченче, кардәшләрем, пәйгамбәрләр кешеләргә диннәр, динне урнаштырып, алар арасында хакимиятлек кыла иделәр. Алар бүгенге көндә булмаса, барыбер шуны без Коръән аша үтибез. Ир белән хатын арасында, бизнеста да була шулай аны белән кулланып. Әгәр дә икесе дә Аллаһыдан куркалар икән, тырышалар әлбәттә Аллаһ кушканча булган бәхәсләрне юкка чыгарырга. Шулай пәйгамбәрләр, кардәшләрем, үзләре мисал булып килделәр. Ничек Коръәнне бу дөньяга кертергә, ничек тормышта аның белән гамәл кылырга. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана лиман кана ярҗуллаһа вал яумил ахир ва закара кәсира." Тәхкыйк Аллаһудан савапны һәм ахирәттә җәннәтне өмет иткән хәлдә Аллаһыны күп зикр итүче мөэминнәр өчен Аллаһ Расулендә сезгә яхшы мисал булды. 33 сүрә, 21 аят. Шуңа күрә, әгәр дә бер нәрсә эшлисең килә икән, кара ничек безнең Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи эшләде. Кара ничек аның гамәлләрен һәм сүзләрен галимнәр аңлаталар. Үзен аңлап, үзенчә тырышма эшләргә, чөнки Аллаһ сакласын. Әгәр дә үзеңчә аңлап аны эшли башласаң, хатага үзең керерсен һәм башкаларны да шул хатага кертерсен. Бу бер хәл, икенче яктан, кардәшләрем, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи исеменнән ялган кылган, ялган сөйләгән булырсың. Шуңа күрә тагын бер тапкыр искә төшерәм, матур сүзләр, әгәр дә кеше берәр нәрсә, нинди фәндә булсамы, нинди областьта булмасынмы, берәр нәрсә белмичә эшли икән, ул файдага караганда зарар күбрәк китерә, кардәшләрем. Һәм иң кызыгы шул, кардәшләрем, әгәр дә менә шул алар биргән максатларны без тормышыбызга кертеп, шуның белән яшәсәк, менә бу дөньяда һәм ахирәттә булган үзебезнең максатларга ирешәбез. Нәрсә телисең? Бәхет? Була сиңа бәхет. Чөнки, чөнки син Аллаһка ышанасың һәм кыямәт көнгә ышанасың һәм пәйгамбәребездән мисал аласың. Проблемалардан ерак буласың киләме, мәшәкатьләрдән ерак буласың киләме? Пәйгамбәребездән мисал ал. Чөнки әгәр дә кеше гөнаһларга сабыр итәсе килмәсә, ул гөнаһлардан соң, гөнаһлардан соң килгән авырлыкларга сабыр итергә мәҗбүр була инде ул. Чөнки, әлбәттә, беләбез, гөнаһ кылды икән, тырмага баскан шикелле. Тырмага бастың да, басмыйча буладыр и бит. Сабыр итеп ул тырмага баскан булсан яхшы булыр и. Ләкин син сабыр итмичә анарга бастың. Димәк, теге таяк килгән башыңа тарта да, моңа инде нишлисең? Сабыр итәсең, кая китәсең? Синәк чыкса да, шулай бит. Әле бу бу дөньяда гына. Ә ахирәттә нинди зур безгә, кардәшләрем, җәза булачак. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Расулан мубашширина ва мунзирина лиалла якуна линнаси аля Аллахи худжатун ба'да русул ва кана Аллаху азизан хакима." Пәйгамбәрләрне җәннәт белән шатландыручы һәм хәбәр бирүче илчеләр итеп күндерде. Ахирәттә динсезләргә, И Аллаһ, безгә китап индермәдең, расуллар күндермәдең дияр, дияргә дәлил булмас өчен. Аллаһ кодрәт иясе, иясе һәм Аллаһның эше хикмәтледер. 4 сүрә, 165 аят. Бу, кардәшләрем, пәйгамбәрләрнең кыямәт көнне шаһитлык безнең өчен. Яисә, әгәр дә без итагать итмәгән булсак, безгә каршы. 60-70 ел гына. Әйдәгез, кардәшләрем, пәйгамбәрләрнең максатларын тормышка кертик. Чөнки алар шуны безгә җиткезер өчен төрле авырлыклар аша уздылар. Бу, кардәшләрем, ихласлыкның зур дәрәҗәсе. Әле андый авырлыкларны үтәп, без белмибез, аны кешеләргә җиткезә алар, аладыр микән, юк микән. Ә менә алар Аллаһның рәхмәте белән аларны узып, кардәшләрем, безгә аны җиткезделәр. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә Аллаһ кушканча шул максатларны ирештереп яшәргә насыйп иләсә иде. Чөнки бу, кардәшләрем, үзебезгә дә, гаиләләребезгә дә, балаларыбызга да бәхет булуына гарант. Субханaka Аллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Валлаху самиу. لا إله إلا الله العظيم الحليم.